Музей реконструкциядан соң 2013 елның 28 майында ачылды. Мустафа авылында туып үскән Нафиса Габайдуллина 1978 елда үзе тәмамлаган мәктәпкә эшләргә килә. Шул вакыттан аның тормышы шагыйрь Муса Җәлилнең иҗаты һәм аның турындагы эзләнүләре белән бәйле. 38 ел ул шагыйрьнең музей җитәкчесе һәм бүгенгә кадәр бу эшне яратып башкара. Данлыклы авылдашларының нәсел җипләрен барлый. Исән әлеге вакытта кыз фамилиясы Залилова булган Сагдиева Майсара апай. Майсара апайның әтисе белән Муса Җәлилнең әтисе өченче буын туганнар. Һәм шулай ук Залилова Майсара апай племянница була инде безнең татар сәхнәсенең корифее булган, танылган артист Халил Абҗәлиловның. Шагыйрьнең тормышын өйрәнүчеләр, эзләнүләр алып баручылар хәзерге көндә дә юк түгел. Бүген Мустафа авылында танылган сәүдәгәрләр Рәмиевлар нәселеннән булган 2 гаилә яши. Тарихта меценат буларак танылган Рәмиевлар белән Муса Җәлил туганнар. Зөрәтисе ягыннан гына түгел, зөрнәсе Рамиева Кәримә ягыннан да бар. Рамиева Кәримә белән Муса Җәлил 3нче буын туганнар булалар. Һәм менә шулай итеп әлеге вакытта 4нче, 5нче буын туганнар шагыйрьнең әтисе ягыннан да, әнисе ягыннан да авылда бар әле. Музей комплексында экспонатлар арту ягында. Булачак шагыйрьнең әнисенең бабасы авылда беренче мәчет төзүче кеше була. Алай гына да түгел, әлеге нәсел туганнарының моңа кадәр билгеле булмаган кабер ташларын табуга ирешәләр. Шулай итеп, Муса Җәлил исемендәге истәлек музей комплексында экспонатлар арту ягында. Музей хезмәткәрләре Муса Җәлилнең 2 яктан, әнисе һәм әтисе ягыннан да укымышлы нәсел булуларын тагын бер кат раслады. Яңа музей ачылганнан бирле экскурсияга килүчеләрнең географиясе дә киңәя. Яңа заллар ачылгач, музейга килүчеләр саны артты. Иң ерактан килүчеләр Сахалин, дип әйтә алам, Астрахань ягы, Саратов, Мәскәү, Подмосковье, шуннан Красноярский, Ташкент. 3 ел эчендә музейны Россиянең төрле почмакларыннан килгән 12 меңнән артык кеше карап өлгерде. Күп экспонатлар Мусаның сугыш чоры иҗаты турында сөйли. Җиңү көнен билгеләп үткәндә бигрәк тә мемориаль бүлмәдәге заманча музей җиһазлары белән тулыландырылган яңа технологияләр ярдәмендә 2 телдә күрсәтелгән мәгълүмат дәфтәрләре аеруча кызыксыну уята. Әлеге күренеш яңа технологияләрнең кертелүе белән дә аңлатыла. Мин белән бик татлы да яшәү туйгысы. Дигәндә мин үләм. Бу җырым соңгысы. Гаиләсе дә Нафисәгә эшендә таяныч була. Тормыш иптәше Разик белән 2 бала үстерәләр. Узган ел нәтиҗәләре буенча өлкә бәйгесендә Муса Җәлил исемендәге истәлек музей комплексы иң яхшы музей, Нафиса Габайдуллина иң яхшы хезмәткәр дип танылды. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.